Hayırlı erте, hörmәтле тамашачылар. Без Мари иле Марки районы буйлап сәфәребезне дәвам итәбез. Һәм бүген чиратта Күлбаш авылы. Сәяхәтебез бик эчтәлекле һәм узак булырга охшап тора. Чөнки Күлбаш авылы Марки районындагы иң зур татар авылы. Тарихи ягыннан да ул бик үзенчәлекле авыл. Исеменә килсәк, монда инде артык баш ватырга кирәк түгел. Күлбаш булгач, каядыр күл янында, күл башында урнашкан авыл булырга тиеш. Ләкин менә аның күлләре кайда икәнлеген һәм ни өчен нәкъ менә шушы төбәккә тирә-яктан инде бүтән татар авыллары, якын тирәдә татар авыллары булмаган җирлеккә килеп утырганлыгын бүгенгә тапшыру барышында барларга тырышырбыз. Киттек. Узган тапшыруда сәфәр кылган Кышна авылы кебек үк бу җирләргә дә татарлар 18 гасырның соңгы чирегендә килеп урнашалар. Күпчелек халык Татарстанның хәзерге Биектау районына кергән авыллардан күченә. 1773 елда безнең Россиядә Пугачев сугышы башлангачтан анда бик күп татар отрядлары катнаша һәм патша эзәрлегеннән куркып 8 рәйле шушы Царев-Кокшайск уездының караңгы урманнарына күл буена килеп урнашалар. Урман içinde iç күл, урман күле. Алар инде рус телендә Лучинские озера, Лужинские озера, Лужа күлләре дип атыйлар. Күпмедер вакыт тавышкачтан 8 ел шунда торгачтан анда инде җир бата башлый, җир убылып, йортлар су астына китә башлый, туфрак уңдырышсыз, җыланнар күп була һәм алар шушы 8 гаилә шушы хәзер урнашкан Күлбаш калкулыгына күтәрелергә булалар. Монда марайлар яшәгән була, татарлар килгәчтен марайлар башка җирләргә күчеп китәләр. Авылның мәчетенә игътибар итми мөмкин түгел, чөнки проекты буенча ул без Күкмара районында күргән тарихи мәчетләргә бик охшаш. Биеклеге, манарасы урнашуы буенча ук мәчетнең 19 гасырда төзелгәнлеге шәйләнә. Ана чуаша кайткан килгән Сәвид бай эшләткән мәчетне. Бу мәчетне эшләткәнчә монда мәчет булган, тузган булган мәчет. Аның хурасы уже авырып яткан инде. Йена баран абый мәчетне жаңартый мәчетне. Жаңарт алам, жаңарт. Только минем бүрәдә үзеңнекенә кыстырып әйтәди. Мин яхшы бүрәдә чыккан, таза бүрәдә кыстырып үзеңнекенә. Шуңа үзеңне кыстырып, потому что савап җыгарсын, шулай шәгәннәр инде. Нәш вайтып шапканы 88 елда. 1888 елда төзелгән мәчетнең дәрәҗәсе зур. Биредә хәтта Күлбаш авылының үз вакыты билгеләнгән. Мәскәү вакытыннан 12 минутка артарак. Шуңа күрә календарлары да үзләренеке. Менә кояш батамысы. Кояш бата. Сез менә айны кынайга алыштырып барырга кирәкме инде? Менә апрель. Бу еллык календар эшләп. Еллык календар буда, менә май. 12 ай монда төрлегән. Шул кояш алга инәрсең. Үз җайларына яшәп яталар дигән сүзгә шуннан да моторрак мисал юктыр. Күлбаш халкы гомумән яхшы мәгънәдә аерылып торырга ярата. Райондагы башка татар авылларыннан аермалы буларак бездә мәктәп бар. Аның файдасы да бик зур дип сөйлиләр. Үзебез генә эшләмибез мәктәп белән, мәдәният йорты белән, мәчетебез белән, бергә әтиәниләр белән эшләп барабыз. Әлегеләр йөргәндә читен түгелме, кайсы бер төбәктә йөрисең? Юк, читен түгел, алар тел байлыгы бик зур аларның. Әтиәниләр бик ярдәм итә. Бик мыста итеп сөйлиләр. Күргәнегезчә конкурсларда урыннар ала, беренче урын алдылар Россия күләм конкурста быел. Безнең алда чыгыш ясаган балалар. Шулай да заманында 900 кеше яшәгән Күлбашта бүген 300ләп кенә кеше калып бара. Кимүнең сәбәбе әлеге дә боягы эш булмау инде. Семья ашату үзе тоже бер фарыз. Монда эш булмагач, семьяның биталарны тәрбиялисе бар. Җырты кирәк, бөтен коммуналкаларын түләргә кирәк. Шуңа күрә яшәргә китү хәерлерәк монда яшәгәнгә караганда. Алар шулай дип уйлыйлар.
Бу авыл яңадан күтәрелеп китсен өчен, тагын 900 кешегә, 1000 кешегә җитсен өчен, монда эштән кала тагын нәрсә кирәк? Әллә барысы да эштән генә торамы? Монда эш кирәк әйбәт. Менә элек колхоз тотып торды монда бит яшьләрне. Монда яшьләр ул вакытта менә без укыганда да монда бер класста 25 бала, 28, 29, әле бездән соңда шулай булып барды. Менә бүгенге көндә хәзер моның битем мәктәбенә 47 бала микән аларында? 53 бала бар. Алайда эш юк дип кул кушырып утыручылар күренми. Үзләренә шөгыль табып көн итүчеләр тота авылны. Мәсәлән, ире Фәрит белән җәй буе урманнан кайтып кермәүче, кышларын мәҗлесләргә табын әзерләүче Алия ханым. Холодисларда эшләп сатам, үзебез хайван асырамасак та, иремнең апалары хайван соя алмыйлар, бер нәрсә алмыйлар. Баш итләре дә алмыйлар, аяклар, маталышкалар. Алам, әрәм итмим, әпчәм, эшкәртәбез үзебез. Холодец эшләп сатам. Бәйрәмнәрдә алалар, кушаулар. Ял кауланган шикелле түгелме сезгә? Эшәгә эшис тартмыйлар. Юк. Маталашкалар, баш итләре юк та юк инде күп җирдә. Бер төрле ялкаулыкмы ул, әллә вакыт юкмы хәзер кешенең? Сонсызлык. Белмим, менә элек безнең дәваниләр торганда, бу минем дәваниемнең нигезе, без икшәр сыер асрадык. Безнең дәвати авыру парализованные, дәвати урын өстендә жатса да, без дәвани белән икәү тордык, икшәр сыер асрадык. Капка төбенә чыгып утырга да вакыт табадырык. Әхә безнең бүгенге көндә капка төбенә чыгып утырга вакыт юк. Сыер да юк, тавык та юк. Вакыт та юк. Кая китә? Или сәгать үзгәрдеме? Или жату белән татуа. 5 бала үстерүче әтиянинең кайдан вакыты булсын инде дип уйлап тордым. Әле уллары алмазга аерым игътибар кирәк бит. Чөнки ул бик сәләтле, таләпчән бала. Әйдә, и туган тел. И туган тел. И матол тел. Дөньяда. Дөньяда күп. Нәрсә белдем? Нәрсә белдем? Син туган тел. Син туган тел алкала. Ай, молодец. Ай, молодец. Әти-әнигә охшамый тагын кемгә охшар икән балалар? Алар биргән тәрбия, белем, һөнәр онытылмаса, тормыштан көрлек тә китми, буыннар чылбыры өзелми, милләт тә яши. Мин иң беренче әтигә булышып, аңа ул колхозда эшләгән вакытларда мин әле ул чагында укып йөри идем мәктәптә, менә булыш калыйдыр инде әтигә. Ул чагында ике куллы строк, шуны әти белән строклыйдыр идек. Авыр вакытлар инде ул һаман әти мәрхүм җаным гел кул кеше белән эшләде инде. Электр ниләр станоклар юк, гел кул белән азапланды. Гел халыкка да гел булышты инде, менә тәрзәләр, ишекләр гел ясады. Аннан ул мәрхүм яшьли китте. Аннан мин инде шул һөнәрне дәвам иттем. Агас эше бик жаратадыр, мин жаратадыр, булай да жаратам инде, особенно нарат белән эш итәргә, структурасы матур, ошый. Ничек юка түгел, юканы бит инде бизәргә, кискәләргә йомшаграк агаш дип әйтәләр. Йомшак та, мин наратны яратам. Ничектер күңелгә якын. Эш урыннары турында сөйләшәбез икән, Стеклобардагы интернат турында да искә алып узыйк. Шунда эшләгән еллары турында бик җылы итеп искә алды. Күп әңгәмәдәшләребез. Монда бүгенге көндә 122 кеше эшли. Менә монда инде руководительләр, аннан соң сиделкалар, культработниклар, социальный работа эшчеләре инде. Бүгенге көндә менә бөтенесе шундый эшчеләр эшли. Бөтенесе дә Күлбаштанмы? Юк, Күлбаштан, күбесе Күлбаштан. Күбесе яртысы Күлбаштан. Моңарчы эшләп киткәннәр дә Күлбашныкылар. Моңанчы эшләп киткәннәр вообще бөтенесе Күлбашныкылар. Без монда хәйран ерак юл үтеп килдек бит инде. Авылга терәлеп торган урын түгел бит инде бу. Ни өчен башка авыллардан ул кадәр кеше юк? Әллә анда ул кадәр эшкә яраклы кеше юкмы?
Башка авыллардан менә хәзер киләләр. Хәзер киләләр, элек юк иде. Хәзер күбесе менә якында урнашкан авыллардан да бар эшчеләребез. Где-то 20ләп кеше киләләр. Без хәзер эшчеләрне алып җыри башладык автобус белән. Шуңа күрә чит авыллардан да кешеләр килә башлады эшкә. Дөрес итеп әйтсәк, бу нинди интернат була? Бу безнең Красностекловарский дом-интернат йорт дип әйтәбез. Монда кеше дәваланырга килми. Монда киләләр инде, үз иләренә килгән шикелле яшәргә киләләр. Бәлкем менә шушы интернатның көчле мәктәбен узганга күрә, Күлбаш халкы шын тәрбиянең нәрсә икәнен беләдер дә. Балаларга бу кадәр игътибарлы булулары, кыскарып баручы татар телендә төрле чаралар аша сеңдерергә тырышулары моңа дәлил. Шуңа күрә татар теленең киләчәге бармы дигән вакытта җавап бер генә. Ул балалар Күлбаш авылыннан шушы булдыралган кадәр татар телен сеңдереп, зур тормышка аяк баскан вакытта алардан татар телен беләсеңме дип сорарлар микән дә, ул татар теле зур тормышта чын-чынлап кирәк булыр микән? Барысы да менә шул югарылыктагы мәсьәләләрне хәл итүдән һәм татар теленең статусыннан тора инде. Авыл, татар авылы дөрестән дә яши, аңа бары тик кайсы вакытта бераз гына ярдәм итеп, ачык йөз күрсәтә генә белергә кирәк. Әйткәнемчә, Күлбаш авылына сәфәребез озын, озак кына түгел, бик мәгънәле, иштәлекле дә булды әле. Шундый уйлар белән кайтып барабыз. Кунак булдык, зур рәхмәт, ишекләргә дә сыеп утыруы читенрәк. Киләсе очрашуларга кадәр, киләсе атнага кадәр сау булып торыгыз. Сыйласам да, сынасам да,